Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yangalıkları Turı Efir Studiyasında Çulpan Emiri bizning bugungi çıkarılıştı. Volontörlar yerdemge oşıgan. Mamaduş rayonundan sosyal hizmetkerlerinin tıngısız iş günleri. Tuğan til dersleri, Tüben Kamıda Tatar tilin öğrenirge tilewçiler için kurslar açıldı. Mümkünlükleri şeklengen bolalarga yerdem iteler. Qozondagı Lastочкин isimindagi internat mektebine 135 yıl. Tatarstan okuşlarının selamet tuqlanуын uyuşturu boyunca bugün 2 fevralda Xатын-qız iqtibari Qoynar liniyası işli başlay. Халыкның сорауларына Республиканың Дәүләт Советы Мәрхәммәт Милосердие Xатын-qız депутатлар берләшмәсе һәм Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппараты хезмәткәрләре җавап бирәчәк. Qoynar линияга бүген 2 февральда иртәнге сәгать 10-нан кичке сәгать 5-кә кадәр шалтыратырга мөмкин. Телефоннар экранда күрсәтелгән. Балаларны беренче сыйныфка кабул итү кагыйдәләре үзгәрде. Хәзер 2 февральдә гариза белән мәктәпкә барырга кирәкми. Гаризаларны 1 апрельдән гына кабул итә башлыйлар. Бу эш 30 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Әлеге дата мәктәпкә беркетелгән территорияда яшәүчеләр өчен билгеләнгән. Башка балалар өчен буш урыннарга кабул итү 6 июньдә башлана. Казанда быел 1 сентябрьгә 20 меңнән артык беренче сыйныф укучысы мәктәпкә барыр дип көтелә. Түбән Камыда татар телен өйрәнергә теләүчеләр өчен үзәк китапханәдә курслар эшли башлады. Укулар 24 дәрескә исәпләнгән. Беренче төркем китапханәчеләрдән оеша. Программа телне башлап өйрәнүчеләр өчен каралган, аңа теләге булган һәркем кушыла ала. Теманы Гөлия Нигъматуллина дәвам итә. Сезнең ручкагыз, аларның ручкалары. Укытучының сөйләмен алар йотлыгып тыңлый, кагыйдәләрне кәгазьгә теркиләр. Парт артында рус китапханәчеләре теләгебез татар телендә аралашырга өйрәнү ди алар. Тырышлыклары күренә, өй эшенә җитди караганнар. Мин дә китапханәче. Син кайдан? Мин Түбән Камадан. Син? В Татарстане живем, нам татарский язык нужен, поэтому я думаю, это всем нужно татарский язык изучать. Китап укучыларның күбесе татар телендә исәнләшеп керәләр һәм дә инде хәл әхвәл сорашалар. Аларга җавап бирергә кирәк. Бу инде безнең эш хезмәтебез өчен кирәк һәм алар бик теләп әлеге проектта катнашалар. Инде Түбән Камалылар менә безгә шалтыраталар хәзер. Алар инде үзләре теләк белдерә. Менә без үзебез татар станда яшәп, шушы телне белмәгәнгә һич тә ялабыз һәм дә инде шушы дәресләргә йөреп үзебезнең телебезне камилләштеребез дип гән фикердә калалар һәм язылалар. Курсларны Түбән Каманың берләштерелгән китапханәләр системасы оештыра. Укытучыны читтән эзлисе булмый. Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәнең үз хезмәткәре Гөлнара Хәйруллина эш стажы 23 ел, курс 24 дәрескә исәпләнгән. Татар теленә онлайн дәресләрдә дә өйрәнеп була. Үзәк китапханәнең Instagram шелтәрендә Татар Time дигән проект старт ала. Укулар айга 2 тапкыр үтәчәк. Гөлия Нигъматуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. Узган ел Опас районы игенчеләре 103 мең тонна ашлык җыеп алган. Алар республиканың гомуми уңышына, саулыгына өлеш керттеләр. Опас район үзәгендә республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров җирле аграрийларны алдынгылар слетында котлады. Апасылар авылга ярдәм итү буенча республика программаларыннан тулысынча файдаланган. Аның нәтиҗәләре дә куанычлы. 103 мең тонна ашык җыеп алынган. Яшелчә, чыгындыр һәм бәрәңге уңышы да яхшы. Фермерлар үз хезмәт җимешләрен район мәдәният йортында күргәзмәдә тәкъдим итте. Статистика соннары артында йөзләгән кеше, механизаторлар, агрономнар, машина белән сыер сау операторлары, зоотехникларның тынгысыз хезмәте. Районга булышучыларга да сәхнәдән рәхмәт әйтелде. Әрдайым бүтін яктан булышлык күрсәтеп, район халкы ихтиҗларын аңлап, ярдәм итәргә әзер торганнар өчен республикабызның авыл хуҗалыгы һәм җитештерү министры Марат Җаббаровка, төзелеш архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министры Марат Мансур Шәҗәтуллинга, Акбарс холдинг компаниясе генеральный директоры Иван Михайлович Егоровка, Казан федеральный институт директоры Ильшат Рафкач Гафуровка,
Акбаш банк идарәсе рәисе Зафар Фәнис Гәрәевкә без шиксез рәхмәтлебез. Әлбәттә, Алла рәхмәтлебез Республика президентына Миниханов Рустам Нургалиевичкә, җәмгыятебезнең премьер-министры Песошин Алексей Валерьевичкә. Алар ярдәменнән башка безгә бик кыен туры килер иде. Агростартап, гаилә фирмаларын үстерү һәм башка максатчан программалар гомуми күрсәткечләрне яхшыртырга, уннарча фермер хуҗалыгына яңа мөмкинлекләр биргән. Хәзер Апас районында 8 авыл хуҗалыгы предприятиесе, 16 крестьян хуҗалыгы, дистәләгән шәхси хуҗалык исәпләнә. Узган ел район хуҗалыклары 200 миллион сумнан артык бәягә ил һәм чит ил фирмаларыннан 40 техника сатып алган. Безнең авыл хуҗалыгының мөмкинлекләре бик зур. Аның киләчәге һәр кайсыбызның кулында. Ул безнең тырыш хезмәтебезгә бәйле. 2021 ел авыл хуҗалыгын уңышлы булсын. Республиканың аграр сәнәгать тармагындагы уңышларында апасыларның да өлеше бар. Министр шуны билгеләп узды. Иң яхшы нәтиҗәләргә ирешүчеләр рәхмәт хатларына, акчалата премияләргә лаек булды. Борис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Гыйнвар айында ЮХИДИ хезмәткәрләре республикабызда баласын автокреслосыз йөртүчеләрне ачыклау буенча рейдлар уздырды. Әлеге рейдлар яшь пассажирлар катнашындагы юл транспорт һәлакәтләрен киметү максатыннан үтте. Шаллыдан безнең репортаж. Профилактик рейд кичке 4-тән 23 сәгатькә кадәр шәһәрнең төп проспектларында узды. Беренче хокук бозучы үзен озак көттермәде. Ярты сәгатьтән соң автоинспекторлар баланы махсус җайланмасыз йөртүче хатын-кызны туктатты. А сколько лет ребенку? До 7 лет обязательно в детском удержанном устройстве должен быть ребенок. Автокреслодан тыш юл патруль хезмәткәрләре яктылык үткәрүчәнлек документлар торышын һәм машина йөртүчеләрнең аеклыгын тикшерде. Работаем по грубым нарушениям, такие как... Кагыйдәләрне тупас бозу, тәрәзәләрне каралту, балаларны махсус җайланмаларсыз йөртү кебек очракларга аерым игътибар итәбез. Исерек хәлдә транспорт йөртүчеләрне ачыклап, беркетмәләр төзибез. 7 сәгатьлек рейд барышында автоинспекторлар 100-дән артык хокук бозу очрагын ачыклады. Беркетмәләрнең күбесе тренировка таләпләренә туры килмәгән өчен төзелгән. Рейд барышында шундый 57 очрак билгеле булды. Калган шоферлар автокреслосыз булмау, срогы чыккан страховка, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу һәм кайышларын эләктермәү өчен салынган. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Әби-бабайлар белән уртак тел таба белү. Эшеңә җаваплы карау һәм сабырлык. Социаль хезмәткәрләр әнә шушы сыйфатларга хас булырга тиеш. Пандемия әлеге һөнәр ияләре алдына тагында зуррак сынаулар, бурычлар куйды. Алар волонтер буларак төрле акцияларда катнаша. Бүген сезне Мамадыш районыннан шундый фидакарларның берсе Венера Гайнетдинова белән таныштырабыз. Әсимә Ильина өчен Венера Гайнетдинова социаль хезмәткәр генә түгел, якын дуста. Бер-берсен ярты сүздән аңлыйлар. Кирәк булса, кибетенә дә чыга, даруханәгә дә барып килә, йорт эшләрендә дә уң кулы. Бик канәгатьмен Венераның эшеннән, бик канәгатьмен. Бик яхшы эшли, әйбәт булды, бик зур рәхмәт аңар. Мамадыш совхозы бистәсенең мәктәп урамында Венера Гайнетдинованы белмәүчеләр сирәктер. Үзенә беркетелгән 8 өлкән кешегә генә түгел, аларның күрше күләннәренә дә ярдәм итәргә ашыга ул. Узган елның язында пандемия белән бәйле үз изоляция режимы кертелгәч, волонтер буларак күпләрне азык-төлек һәм башка кирәк-яраклар белән тәэмин итә. Шул хәдәр әйбәт кеше, шул хәдәр күңелләре, ничек әйтәләр, дастархан дип. Скатерть. Вот шундый кеше. Бөтен нәрсәне алып килә, бөтен нәрсәне ярдәме инде бик күп төшә безгә, бик күп. Өлкәннәр белән эшләүнең билгеле үзенчәлекле яклары бар, ләкин күңелле дә ди социаль хезмәткәр. Иң мөһиме әби-бабайлар белән уртак тел табу, үз эшеңә җаваплы карау һәм сабырлык. Венера Гайнетдинованың башка хезмәттәшләре дә аны үз эшенең остазы диләр кайгырту үзәгендә. Үзәкнең директоры Гөлнара Давыдова сүзләренчә, социаль хезмәткәрләр алдына COVID-19 тагында зуррак сынаулар, бурычлар куйды. Бу периодта безнең соцработникларның, конечно, эшләре икеләтә артты. Үзләренең генә эшен генә түгел, һәрберсендә бит шәһәрдә 10 әби, авыл тирәсендә 6 әби карыйлар. Аннан тышәле ул өстәмә бу колл-центрга, кайнар линияга килгән звоноклар буенча продуктлар да тапшырдылар. Ondan tышәле безнең районга бөтен республика буенча ярдәм янәшә акциясе буенча коробкалар кайтарылды. Безнең специалистлар, соцработниклар бөтенесе дә 700-дән артык шул периодта 700-дән артык коробка тараттылар.
Мамадыш районында 65 яшьтән өлкәнрәк һәм ялгыз яшәүче өлкән яшьтәге гражданнарга азык-төлек һәм дару чаралары илтү, коммуналь хезмәтләр өчен түләү яки башка гозерләрне башкару өчен булдырылган кайнар линия бүгенге көндә дә эшли. Чулпан Әмири, Илнур Юнусов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Татарстан Дәүләт Советы депутаты, халык язучысы Ркаил Зайдулланың «Сунар» исемле китабы басылып чыкты. Татмейнзи бинасындагы әдәби кафеда яңа китап чыгу уңайыннан автограф сессия булды. Китапта проза әсәрләре халкыбызның бүгенгесе, үткәнен сурәтләгән хикәя бәяннәре, публицистик язмалары, борынгы шәхесләр, замандашларыбыз турында гыйбрәтле һәм кызыклы вакыйгаларга нигезләнгән миниатюраларны туплаган. Китап 1000-нән артык тираж белән басылып чыкты. Халык күңеленә үтеп керә алган әсәр татарлыкны, милли җанны саклап калу өчен өлеш кертә дип саный Татарстанның халык шагыйре. Минем баштан ук шундый не булды. Шундый алым ил деген китаптан башланды ул 1999 елда чыккан иде. Проза әсәрләр, әдәби әсәрләр инде. Аннан соң эссе дип әйтергә була, публицистика дип әйтергә була. Ул аларның күбесе шулай ук нәфистер белән язылган әдәби публицистика дигән дә була инде аны. Һәм монда тагын бер яңалык бар. Ахырда мен монда әдәби язучыларга, артистларга, сәнгать кешеләренә кагылышлы мәзәкләрне дә керттем. Автор бит ул һәрвакыт яхшыга юрый, укучы татар әдәбиятын яратучы кеше нәрсәдер үзенә алыр дигән өмет белән яшим мин. Без татарга барыбер дигән ул менә шушы инвесторлар, ниләр турында ничек җирне үзләштерүләр. Татарстанда 21-нче «Созвездие йолдызлык ачык яшьләр телевизион эстрада сәнгате фестивале 22 февральдан 29 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Йомгаклау гала концерты «Пирамида» мәдәни күңел ачу комплексында узар дип көтелә. Фестивальнең зона этаплары 22 февральдан 28 мартка кадәр дәвам итәчәк. Конкурста катнашучылар үзләренең талантларын төрле номинацияларда сыный ала. Бу вокал соло, вокал ансамбльләр, хореография, җырга иң яхшы көй, иң яхшы җыр тексты. Быел «Созвездие йолдызлык фестивале» туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирдә эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Кешенең эчке халәтен чагылдыру беренчел максатым ди рәссам Зөфәр Гыймаев. Шуңа да күрәсен аның иҗатында портрет жанры аерым урын алып тора. Бу хакта юбилей уңайыннан оештырылган «Рәсем сәнгате минем мәхәббәтем» дип аталган күргәзмәсендә дә искәртте. Рәссамны Татарстан мәдәният министры Ирада Аюпова, күренекле рәссамнар, сәнгать әһелләре котлады. Рәссам Зөфәр Гыймаев рәсемнәре гади дә гали дә. Әйтик, әбигә хат килде картинасын аның иҗатының таҗы дисәк тә була. Күргәзмәдә портретлар күбрәк инде. Портретлар арасында түгел инде, минем дуслар күбрәк. Менә монда врач та бар, профессор Муравьев, ул мине үзе чыгарды үлемдән дип инде. Үзе дә китте инде. Минем иң якын дус иде. Монда дуслар да килде, күп якын дуслар. Ә хәзер спорт сөючеләр игътибарына. 13 февральдә Казанда Россия чаңгы юлы 2021 бөтен Россия масса күләм ярышлары уза. Анда профессиональ спортчылар да Казаннан һәм якын шәһәрләрдән кышкы спорт төрен яратучылар да катнаша ала. Татарстан башкаласында төп старт Юдино бистәсендәге Локомотив стадионында бирелә. Катнашучылар 3, 5 һәм 10 чакрым дистанцияда узыша. Ярышта катнашырга теләүчеләргә яшь буенча бернинди чикләүләр дә юк. Бары тик табибтан рөхсәт белешмәсе генә сорала. Чаңгы шоу ярышларында тамашачылар өчен зур мәдәни программа, бүләкләр уйнату, киез итекле хоккей турниры һәм иҗат коллективлары чыгышлары, башка күңел ачу чаралары да әзерләнә. Чара турында тулырак мәгълүматны 292 22 48 телефоны аша да белергә мөмкин. Казандагы сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен Елизавета Гурьева-Ласточкина исемендәге интернат мәктәбе ачылуга 135 ел тулды. Интернат мәктәп Казанда начар ишетүче балалар укый торган бердән-бер белем бирү учреждениесе. Әлеге үзенчәлекле белем йортында хәбәрчебез Ләлә Зайнуллина булып кайтты. Биредә укучы балалар 12 еллык белем алып чыга. Мәктәпнең төп бурычы мөмкинлекләре шикле балаларга махсуслаштырылган ярдәм оештыру, ишетү сәләте һәм сөйләм теле бозылган укучыларны уңышлы социаль адаптацияләү өчен уңай шартлар тудыру, сыйфатлы белем бирү. Безнең мәктәп Татарстан Республикасының иң борынгы, иң тарихлы мәктәпләренең берсе.
1886 елда 20 январда безнең мәктәпкә нигез салынган. Балаларны бик яратам, үз балаларым шундый проблемалы булып тугач, миңа һәр бала үземнең балам шикелле үк бик якын, һәр семьяның проблемасын үземнең аша үткәреп, булышырга, ниндидер ярдәм күрсәтергә, ниндидер киңәш бирергә тырышам. Монда укучы балаларны бердә мөмкинчелекләре шикләнгән дип уйламыйм. Чөнки алар бик актив. Россия, Татарстан чемпионатларында спорт буенча 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар отып кайталар. 3-нче ел рәттән безнең мәктәп укучылары Обилимпик чемпионатында 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар алалар. Быел безнең Сабирова Регина 3-нче урынга лайык булды. Антипова Мария белән Романова Вера безнең лауреат исемен яуладылар. Бу балалар белән эшләү зур түземлек, тәҗрибә һәм осталык сорый. Шуңа күрә мондагы мөгаллимнәр югары педагогик белем өстенә махсус дефектолог психологик белемгә дә ия. Шунсыз эшләү мөмкин түгел. Чөнки һәр балага индивидуаль якын килергә кирәк. Укучыга белем һәм тәрбия бирүнең дөрес юлын сайлау мөһим. Бу эштә мәктәптә педагог, психолог, укытучы логопедлар булу балаларның сөйләм тайпылышларын төзәтүгә уңай этәргеч бирә. Надень наушники. Что мы будем делать? Слушать и говорить. Говорить. Хорошо. Әлеге мәктәптә укырлык балалар саны елдан-ел арта. Республиканың Мәгариф министрлыгы ярдәме белән өстәмә урыннар булдырылган. Мәктәп техник җиһазлар белән баетылган. Ашхана, санпин таләпләренә туры китереп төзекләндерелгән. Физкультура залы, интернат бүлмәләре яңартылган. Добра школа федераль проекты рамкаларында эффектон тавыш көчәйтү аппаратлары, интерактив логопед өстәле, психологик бүлмә, кирәкле техник җиһазлар белән баетылган. Мәктәптә иң беренче чиратта без укучыларыбыз белән тирә-юньгә яклашу өстендә эшлибез. Ул безнең иң мөһим ярдәмебез балаларга карата. Балалар белән генә түгел, без иң зур эшне ата-ана белән, әти-әниләр белән дә башкарабыз. Ребята, скажите мне, пожалуйста, как называется наша школа? Имени Ласточкиной. Имени Ласточкиной. Скажи мне, пожалуйста, сколько лет исполнилось нашей школе? Какой сейчас у нас с вами идет урок? Какой сейчас с вами у нас урок? Математика, хорошо. Безнең балалар, алар әгәр дә укытучы аларны яратмаса, аларны якын итмәсә, безнең балалар аны бик сизәләр. И үзләренең йөрәкләрен, үзләренең талантларын бик ачмыйлар. Шуның өчен монда бик киң күңелле, чиста, саф йөрәкле кешеләр эшләргә генә эшлиләр. Алар өчен төрле телләр бик авырдан бирелер. Алар белән сөйләшкәндә, аралашканда соннарны өйрәнәбез, авазларны өйрәнәбез, әкренләп сөйләшергә өйрәнәбез. Гадидән башладым инде. Мәктәпнең юбилее уңайыннан укучылар тантаналы линейкага җыелды. Уңышка ирешүчеләр мактау грамоталары белән бүләкләнде. Золда чыгыш ясаучыларны төрле төсле костюмнары һәм шатлыклы йөзләрен күреп сөенсәң, файда балалар ясаган эшләнмәләр күргәзмәсен карап сокланырга була иде. Мин балаларга тырышам дөньяны матур иттереп күрергә. Ак төстә ак төс кенә юк. Анда бөтен радуга төсләре дә күрергә тиешләр балалар. Балалар безнең бик талантлылары да бар арасында. Алар сөйләшә белмәсә дә, аларның күзләре бар. Күзләргә 99% информация балага үтә. Шуңа күрә
алар күргәнне истә калдыра һәм рәсемендә төшерә белә. Әйе, Казанга гына түгел, республика өчен бик мөһим һәм кирәкле уку йорты бу. Югыйсә Биектау, Әтнә, Яшелүзән, Чистай, Азнакай балык бистәсеннән килеп укырлар идемени. Бүгенге көндә биредә 43 бала интернатта яшәп укый. Садикка йөрдек башта, ике малаем да безнең двойняшкалар инде, аннары менә шуна мәктәпкә килдек. Балаларым бик теләп укыйлар. Аллага шөкер, бик яраталар. Йөгерә киләбез. Укытучылар бик көчле. Здравствуйте, Замир. Здравствуйте. Здравствуйте, Галия Фархатовна. Проходи в класс, проходи. Икенче класста укыйбыз. Малай башта бик начар сөйләшәдер, хәзер тфу-тфу-тфу бик әйбәт сөйләшә башлады. Логопедлар белән күп эш булды. Әти-әни йөрәге кайгыны да, шатлыкны да сыйдыра. Гаиләдә ишетми, сөйләшми торган бала булса, өлкәннәр кая барып бәрелергә белми. Уртак тырышлык белән нәтиҗәгә ирешеп була. Биредәге олы йөрәкле укытучы тәрбиячеләр белән бергәләп, карлыгач балаларын очарга өйрәткәндәй, тормыш кануннарына төшендереп, мөстәкыйль яшәргә өйрәтеп, очырып җибәрә алар бу балаларны. Ләлә Зайнуллина, Тохир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин, Чулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.